1 февральдан Россия Ислам институтында біз татарлар деп исемленген курслар башлана. Бу хакта тулырак алдағы сюжетте. Укытуны оештыруның нигезендә зур хезмәт ята. Biz аны башлап җибәргәндә, менә теге яшьләргә, өлкәннәргә дә ислам дини нигезләрен генә түгел, аларның бөтен миниягны формалаштырырга кирәк. Һәм шуңа күрә biz анда татар телен керттек. Анда biz ислам дини нигезләрен дә әлбәттә һәм шулай татар тарихы бу иш бүлектән тора. Курслар башланган елны Россия Ислам институтының татар теле һәм милли мәдәният кафедрасы мөгаллимнәре, Татарстан мөселманнары диния нәзарәте, Хозур нәшрият йорты белән бергәлектә татар теле башлап өйрәнүчеләр өчен укыту әсбабын әзерләде. Бик популяр булып чыкты. Анда бик теләп йөриләр, яшьләр дә, өлкәннәр дә бар, татар телен бөтенләй белмәгәннәр дә бар. Һәм шуңа күрә аның форматы күбрәк татар телен өйрәнү кайтып калды дип әйтергә мөмкин. Ислам дини нигезләрен һәм татар телен өйрәнәләр. Һәм алар арасында инде һәр безгә укырга керүчеләр дә бар. Өлкәнрәкләре менә кич укыйлар, читтән торып, яшьләр укырга керәләр. Яңа башланучы курсларга килүчеләр арасында да Ислам институтына керү максаты куючылар булыр, әмма беренчел ниятләре татар телен өйрәнү. Аның өчен 3 айлык курс тәкъдим ителә. Укулар атнага 3 тапкыр дүшәмбе, чәршәмбе, җомга көннәрендә кичке 6-дан 9-га кадәр үткәрелә. Шулай ук әлеге курсларга дистанцион рәвештә дә кушылырга мөмкин. Татар телен өйрәнү курслары тәмамлангач, тыңлаучыларга үзләштерелгән белем күләменнән чыгып, төрле дәрәҗәдәге сертификатлар бирелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.